Сәлам, хөрмәтле Болгар радиосы хезмәткәрләре, дуслар, иҗатташлар дип әйтсәм дә дөрес була, чыннан да матур бәйрәм. Радио бөтен ул тулай булган вакытта милләтнең бер йөзек кашына тиң нәрсә. Ниндидер тарихны ясый торган чара, җырчылар белән тыңлаучыларны аралаштыра торган чара. Әлбәттә, бик матур эшләр эшлисез. Киләчәгегез матур булсын. Чын мәгънәсендә иҗади уңышлар булсын, креативлык та булсын. Әлбәттә, матур яңа моңлы тавышлар яңгырап торсын сезнең аша. Профессиональ бәйрәмегез, киләчәгегез, безнең милләтебез ничек матур, эшегез дә шулай. Матурлык белән булсын киләчәктә. Иң изге теләкләр. Радиода бик матур язмалар, яшьләребезнеке, өлкән буыннарыбызның сакланып килгән язмалары әлбәттә тулланып торсын һәм киләчәк буыннарыбызга да менә шушы бигрәк тә бүгенге көндә гөрләтеп информациялар